Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli huzur TV тамашачылары. Эфирда имамнан сұрық тапшыруы. Сізден келіп ешкен сұрауларға шушы студиябызда имамнарыбыз, ұстазларыбыз білін жауап таба тұрған тапшыру. Әгер дәл андай сұрауларыңыз қаламыз, әлбәтте аларны экранда көрген адресқа юллый аласыз. Иншалла, аларны барысында имамнарыбызға жеткірібіз. Һәм инде шушы тапшыру аша сезгә җавапны кайтарырга тырышырбыз. Әйінді бүгінгі тапшыруға келгенде, Аллаға шүкір, бүгін бізде зор қонақ, Қазаныбызның бүтін қонақларын өзіне жәліп ите тұрған зор мәшеттібіз, яқты мәшеттібіз, нұрлы мәшеттібіз, Құл Шариф мәшеттінің имам хатибі Илфар Хазрет Хасанов. Илфар Хазрет, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи та'ала ва баракату. Аллах Таала сезгә дә безгә дә тел ачкычлары биреп, инде шушы сорауларга җавап кайтарып, вагазланып, безгә дә сезгә дә файдалы тапшыру булса иде иншалла. Амин. Амин шаулсын. Хәзрәт, инде башлап җибәрсәк буладыр. Шушындай озын бер сорау килеп ирешкән. Күп әйбергә сабырлыгым җитми. Әйтерсең, эштән калтырап торам. Хәзер эшемдә җыелган барысы да озакламый тышка шартлап чыгарсыман. Ә үзем сабыр булырга омтылам. Ни эшләргә икән? Шундай инде күңел белән бәйле кызыклы сорау. Сабырлык гаҗәеп нәрсә, күренеш. Күп кешегә җитми торган нәрсә. Сабырсызлык аркасында бик күп фаҗигалар, мәшәкатьләр, борчулар, хәсрәтләр, кайгылар килеп чыга. Сабыр булмау сәбәпле гаиләләр таркала, балалар, ата-аналары исән булып, ятим булып кала. Күп куркыныч нәрсәләр шушы безнең җәмгыятебездә тарала сабырлык күрсәтмәү аркасында. Беләсезме, Коръәни Кәримдә дә Раббыбыз Аллаһ Таала бик күп урыннарда сабырлыкны безгә зикр итә. Хәтта бик Раббыбызның бик исемнәрен карасак, анда да Аллаһның бик исемнәреннән сабир, сабыр итүче дип әйтелә. Мәсәлән, Коръәндә Раббыбыз әйтә: "Инналлаһа ма'ас-сабирин." Дөрестлектә Аллаһ Таала сабырлык күрсәтүчеләр белән. Фасбир сабран җамила, һәм күркәм сабырлык белән сабыр ит дип Аллаһ әмер итә. Бакара сүрәсен карасак та бит Аллаһ Таала нәрсә ди? Сынарбыз сезне һичшиксез ди. Сезне сынарбыз, кемнәрне? Безне, адәм балаларын, барыбызны да, барчабызны да. Сыналмаган кеше бу дөньяда юк. Әгәр дә кешегә карасак, миндә дә, сездә дә, башкаларда да елмаеп йөрибезме, аралашабызмы, итәбезме, барыбызның да бит эшебездә, күңелебездә нәрсәдер бар, борчыган нәрсә, тырнашып утыра торган мәшеләр бар. Капчыгыбыз буш түгел, күңелдәге булган. Әмма динебез сабыр булырга куша. Менә Бакара сүрәсендә дә Аллаһ Таала нәрсә дип әйтә? Без сезне һичшиксез сынаячакбыз. Ачлык белән, авыру белән, якыннарыгызның җанын алып һәм башкалар. Фабашширис сабирин. Менә шушы биргән сынауларга сабыр итә алсагыз, сезне сабыр итүчеләрне мин сөендерермен ди. Хәбәр ит, эй Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, менә шушы сынауларга сабыр итә алсалар, мин аларны сөендерермен дип Аллаһ үзе әйтә. Дөньяда барыбызны да Аллаһ Таала сыный. Сыналмаган кеше юк. Һәм беләсез, пәйгамбәребезнең шундый сүзе бар: "Иннама дунья сиҗнул муъмини ва җаннатул кафир." Дөрестлектә бу дөнья Аллаһның барлыгына, берлегенә ышанучының төрмәседер. Ә имансыз бәндәнең җәннәтедер дип әйтте. Шуңа күрә бу дөнья ул рахатлык, күңел ача торган урын түгел, ә бу сынау дөньясы. Шуңа күрә безнең шушы тормышыбызда безгә бик игътибарлы булырга кирәк, үзебезнең тормышыбызга, яшәешебезгә. Әле менә шушы сез биргән сорауда да бит шушы кардәшебезнең сораунда да менә хәзер шартлаган шикелле булам инде дә, ләкин сабырлыкка омтылам дип әйтә. Әлхәмдүлиллаһ, сабыр итә бит. Шартламый бит. Шартлаган булса да гауга күтәрелә. Әйме, җанҗал чыга бит инде ул әйме. Әмма менә шушы кардәшебез яна да сабырлык күрсәтә, яна да шушы шартламаска тырыша. Ә безгә нәрсә ярдәм итә дигәндә, Аллаһны зикр итү. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, әгәр дә ачуыгыз чыга дип хәзер менә шундый куркыныч астында булсагыз, хәзер менә шартлыйм дип уйласагыз, тәһарат алыгыз диде. Тәһарәтләнегез диде, шуның белән күңелегездә тынычланыр, ачуыгыз да басылыр дип әйтә. Чөнки ачулану, шушы менә психлану ул шайтаннан.
Шайтан уттан яратылган дейді. Шушы утны су сүндергән сыман тәһарат сулары да иншалла безне тынычландырды дип әйтә. Һәм менә шундый вакытларда менә үземә дә һәм тамашачыларыбызга да әйтергә телим, төрле хәлдә булабыз, төрле халәттә булуыбыз ихтимал әйме. Аралашканда да, сөйләшкәндә дә, эшләгәндә дә, кай вакытта телебездә кычытып китү ихтимал. Менә шунда бик игътибарлы булып үзебез өстебездә без эшләргә, нәфсебез өстендә эшләргә тырышырга тиешлебез. Аллаһны зикр итәргә кирәк. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дип Аллаһ Тааляның рәхмәтен өмет итеп, я Раббым, сөрелмеш шайтаннан сиңа гына буйсынамын, анардан мине сакла, я Рабби дип Аллаһны зикр итсәк, иншалла, шулай ук салаватлар әйтсәк, тынычлануыбызга сәбәпче булып тора, сабырлыгыбызга сәбәпче булып тора. Бер вакыт Мәккәдә укыганда, хәзер автобуста кайтабыз инде, укыган җиребездән хәзер Тулай торакка. Һәм инде гарәпләр алар кызу халык бит инде әйме. Шуннан соң барганда бер кечкенә генә машинадагы бер бәндә безнең автобуска бәрелде дип әйтсәң дә була инде, бәрелеп кала инде. Һәм шуннан соң без аны Сәйид абый дип, Ам Сәйид дип иртә идек инде, үзебезнең шушы шоферыбызны инде Ам Сәйид, шушы Сәйид абыйыбыз хәзер чыкты да малай теге шушы нидәге кечкенә машинадагы кеше белән, икесе дә аппак киемнән бит инде. Эй малай, кычкырышалар безгә аңлаешсыз булган телдә. Сабырлыклар юк бит инде хәзер. Шуннан Мәккә шәһәре. Һәм шуннан соң тегендәге теге шофер салли алан наби ди. Кинә туктап калды да кычкырышкан җиреннән салли алан наби, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламга салават әйтәлез инде. Һәм безнең шу шоферыбыз Аллаһумма салли аля Мухаммад дип авызы ярылып китә дә, елмайды да, тынычланды да, кочаклашып киттеләр дә бардылар. Кайттык та киттек. Шуңа күрә бу тормыштан күренеш әйме, шуңа күрә төрле хәл була. Һәм инде менә шундый вакытларда сабырлык сорап, иншалла әйтеп кирәм, әгәр дә без намаз әһелләре икән, тәһарат алырга кирәк. Әгәр дә инде безнең кардәшләребез әле намазга басмаганнар икән, әйме, аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим дигән менә шушы тәауз сүзләрне искә алырга кирәк. Һәм инде салават әйтә белсәк, салаватлар укырга кирәк. Алар иншалла тынычлануыбызга, шартламаска әйме сәбәпче булып тора безгә иншалла. Менә шушы инде озакламый тышка шартлап чыгарсыман, чөнки менә эчемдәге җыелган әйбер дип, җыелу. Чыннан да инде ниндидер бер очрак вакытта күрәсең, үзен тыйып калдың. Ләкин кешенең менә шундый җыеп бару эффекты да бар бит инде. 1 көн, 2 көн, 3 көн, 4 көн, 5 көн, һәм менә соңгы көндә ул түзми, сабырлыкның теге соңгы читенә җитте, һәм шартлый. Менә шушы урында ничек шартламаска? Ягъни бер көндәк менә автобус белән мисал, ул хәзер булган ситуация, һәм ул үзен тотып калды дип әйтик инде. Салават әйтте, все тотып калды. Ләкин кешенең җыелып килә торган эффекты да бар бит әле. Бер көн аны кыйсытлар, яки икенче көн аңа ниндидер теге начар бер булды. Менә көн сайын шушы җыелган әйберне күңелдә ничек менә бетереп барырга көн сайын, юкка ничек аны эретеп барырга дип әйтик инде, шартламасы өчен. Чөнки әйтмеши, әгәр дә бу дөнья төрмә икән, ул гомер буе булырга мөмкин. Гомер буе шартлап булмый бит инде. Шулай дөрес әйтәсез. Беләсез, моңа җавап шундый нәрсә бар. Динебездән һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләреннән бер вакыт пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллам сахабалар белән утырганда кинәт туктый да, хәзер менә сезнең артыгыздан Җәннәт әһелләреннән булачак бер кеше керәчәк ди, ансарлардан, ягъни Мәдинә әһелләреннән. Бөтенләй шып булып калалар. Артка борылып карасалар, бер ансарилардан булган, ягъни Мәдинә әһелләреннән булган сахаба узып китә. Берсе бер сүз әйтми, дәшми калалар. Икенче мәртәбә шул хәл кабатлана. Өченче мәртәбә. Һәм менә шул сахабалар арасында зирәкләрәге хәзер туктале дип уйлый. Нишләп әле моңа Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллям әле ул исән чагында ук инде аңа менә моңа җәннәт булады безгә хәбәр итте икән дип белеш кызыксына башлый. Гарәпләрдә шундый гадәт була бит инде әйме, анда теге бер гаиләгә килеп керсәң, 3 көн буе анда тора аласың. Ни өчен килгәнеңне сорамыйчан рәхәтләнеп шунда яши аласың. Сорамыйлар синнән. 4нче көнгә калсаң гына синнән нәрсә кирәксең сиңа дип сорый торган гадәтләре була бит инде. Хәзер бу шулай эшли. Бара хәзер теге кешене таба йортын, бара шуның янына инде хәзердә торыйм әле сездә ди. Соң рәхим итте теге кеше әйтә. Хәзер яши башлый булган гаиләсендә күзәтә, тикшерә. Нинди гамәлләр кыла ул, нинди гыйбадәтләр эшли ул. Карап тора да, артык бер теге гамәл гыйбадәт кылмый бит инде бу. Хәзер бу 3 көн шулай моны тикшерә, карый.
бер нәрсәдә хәзер гаҗәеп шундый хайран калдыра торган гамәл эшләми һәм 3нче көнне моның сабырлыгы бетә дә, каралы кардашым. Теге көнне ди Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям сиңа ишара итеп моңа җәннәт була дип әйткән иде. Ни өчен сиңа җәннәт? Менә мин синдә тордым, күзәттем, карадым синең артыңнан, шулай намазлар укыйбыз инде. Шулай зикрләр кылабыз. Шундый мөнәсәбәте минем гаиләмә дә, әмма бернди артык гамәл син кылмыйсың бит ди. Һәм теге кеше җәннәт белән ишара кылынган теге кеше әйтә: "Син инде кардашым белмим, инде ишап пәйгамбәрем шулай әйткән ди, белмим мин аны ди." Әй булмады инде дип хәзер бу кеше китергә җыенганда, "Тукта әле" ди теге хуҗа. Беләсеңме ди, мин йокларга ятканда булай дип әйтәм: "Әй Раббым, әгәр дә мин кемдә булса рәнҗеткән булсам, Раббым, алар мине кичерсеннәр иде. Раббым Аллаһым, әгәр дә мине рәнҗетсәләр, мин аларны синең ризалыгың өчен кичерәм, һәм мин сәбәпле аларны газапка син аларны тартма инде" дип Аллаһка ялварам диде. Ди менә шуның өчен сиңа җәннәттер инде дип теге кеше китеп бара. Беләсезме, менә бик теге әле әйтеп киттегез, менә сүз юк. Эшебездә дә, кешеләр белән аралашканда да менә шу негатив дип әйтәбез инде без аны, шушы мөнәсәбәтне, карашны, мөгамәләне үзебездә җыябыз да, әгәр дә чыннан да без аны чыгармасак, ул авыруга әйләнә. Безне эчтән ашый башлый. Шуңа күрә нәрсә әйтергә телим, гафу итә белергә кирәк. Кемгә рәхәт бу дөньяда яшәү? Сезне сөйләмиләрме? Минем турда сөйләмиләрме? Башка кешеләр турында сөйләмиләрме? Сөйлиләр. Тел сөяксез. Әмма менә шундый вакытта үзебезне кулга алып, менә шушы безне сөйләүчеләрне, танкыйләүчеләрне, гаипләүчеләрне, ачуыбызны махсус чыгарга теләүчеләрне ихлас күңелдән Аллаһы ризалыгы өчен дип көн сайын кичен гафу итәргә тырышсак иде. Аллаһы ризалыгы өчен. Шунда шартламаспыз, Алла биргән булса. Бу тормыштан шулай ук тәҗрибәне мин җиткерәм. Шуннан да бик көчле киңәш. Инде мин моны үзебезнең тамашачыларыбызга әйтәсем килә. Алыгыз үзегезнең коралыгыз итеп, һәм көн саен шушындай риваятны искә төшерегез, кылыгыз, һәм инде иншаллаһ менә безнең сорау бирүче кешебез дә шушы җавапны ишеткәндер, һәм инде әйткәнемчә Аллаһка тапшырып, менә шушындай яхшы якка үзгәрде улым. Инде мин искә төшереп үтәсем килә үзебезнең тамашачыларыбызга, эфирда имамнан сырык тапшыру бара. Бүген бездә кунакта Казанның зур мәчетенең имам хатибы, Кыл Шариф мәчетенең имам хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Инде дәвам итәсе килә, хәзрәт, икенче сорау: кеше белән сүзгә килүдән качып калып буламы? Компромисс табу дөрес юлмы икән? Компромисска омтылырга кирәк. Аралашканда да без ислам дине ул тынычлык, иминлек дине. Ислам дине безне конфликтка өндәми, бер-беребезне рәнҗетергә дә, кимсетергә дә үзләми. Компромисска без уртак бер фикергә, сүзгә килергә, омтылырга тиешлебез. Арада без ахырга кадәр тынычлыкны сакларга омтылырга тиешлебез. Яна пәйгамбәребезнең тормышыннан гыйбрәт бит инде. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Мәдинәдән сахабалары белән килеп хаҗ кылырга ният белән килгәч бит аны кертмәделәр. Мәккә шәһәренә кертмәделәр Мәккә әһелләре. Шуннан соң кертмәгәннән соң нәрсә? Киләләр дә сулх төзиләр бит инде. Бик куркыныч, мөселманнарга каршы килә торган сулх төзиләр. Һәм шунда теге үзләренең шартларын куеп Мәккә кафирләре пәйгамбәребезне һәм сахабаларны туктатырга телиләр. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям шушы сулхны карап бит инде, шундагы булган шартларны карап имзалы, ягъни үзенең мөһрен, шушы йөзендәге мөһрен суга. Сахабалар әйтәләр: "Я Расулаллах, мондагы булган шартлар бит безне кимсетә, безне туктата, безгә зыян гына китерә бит. Кара әле, шушында кадәр килдек, хәзер безне кертмәделәр дә бит. Шундый шартлар куелды бит безгә, каршы булган." Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям нәтиҗәсен күрерсез диде. Һәм менә шушы төзелгән, бер яктан баксаң исә шушы мөселманнарга бит инде ул теге ништер зыян китерә торган булган булса да, шушы менә ничәмә ел шушы сулхны нитеп мөселманнар дәгъвәткә багышлылар, шушы мизгелләрен. Һәм менә шул билгеләнгән сулхтагы булган шушы шартлар, шартнамадагы булган шушы кануннарны үтәгәндә күп кабиләләр Гарәп ярым утравында
исламга кирәләр. Менә монда да эшебездәме безнең әйме, күршеләр белән аралашабызмы, хәтта туганнар арасында да. Менә шундый теге кай вакытта шундый теге сүзгә килә торган мизгелләргә якынаябыз икән, артка чигерергә, дәшми калырга курыкмасак иде, иренмәсәк иде. Чөнки ул безнең, беләсезме, көчсезлекне түгел, ә киресенчә көчебезне исбатлый, сабырлыгыбызны исбатлый. Шуңа күрә мөмин мөселман, әгәр дә шушы сүзләр аңа, аның намусына, аның гаиләсенә зыян китерми икән, әлбәттә компромисска омтылырга кирәк. Менә әйттегез, намусына, гаиләсенә зыян китерми икән дип, сүзгә килмичә генә, менә үзеңнең дөрестлегеңне дип әйтсәгендә ничек исбатлап була алайса? Сүз белән, гамәл белән. Сүзләр белән һәм үзеңнең яшәешең белән. Без бит кай вакытта, беләсезме, безнең кай вакытта телебездә бер нәрсә, гамәлебездә капма каршы икенче нәрсә бит. Шуңа күрә безнең кардәшләребез белән ул сер түгел, теге әйтә торган сүз бар бит, теге мулла сөйләгәнне кыл, ләкин мулла кылганны кылма дип әйтәләр. Әймәстәгъфируллаһ азим. Менә шундый вакытларда булган бит инде. Шуңа күрә шушы мәсьәләгә килгәндә дә әйме матур итеп шушы гамәлебез белән, телебез белән аңлатырга тырышсак иде, хаклыкны җиткергә омтылсак иде, онытмаска кирәк. Шул вакытта безнең янәшәбез Аллаһ Тәгалә, Аллаһ безгә көч биреп тора иншалла. Хаклык безнең якта икән, Аллаһ Тәгалә барыбер дәрәҗәли, әмма безгә сәбәбен кылырга кирәк. Инде аңлашылды. Хәзрәт, алдагы сорау, гайбәт сөйләүдән ничек сакланырга? Бик авыр сорау, дустым. Әйдәгез башта нәрсә ул гайбәт, нәрсә ул бохтан, һәм инде шуннан соң менә ул начар гамәлләрдән ничек сакланырга? Шуннан да сакланырга бик кыен бит, хәзрәт. Бик авыр, дустым. Барыбызга да бик авыр, кызганычка каршы. Беләсезме, гайбәт нәрсә соң? Мәсәлән, гади мисал, әгәр дә мәсәлән, менә ике кеше аралаша икән, өченче кеше турында, алар янәшәсендә булмаган өченче кеше турында аның турында сөйли башласалар, һәм әгәр дә теге кеше, шушы ике кеше арасында сөйләнгән сүзне ишетеп, әгәр дә ул аның кәефен бозса, ошамаса ул аңа, аны рәнҗетсә, кыерсытса, ул гайбәт була, дустым. Ул гайбәт була. Мәсәлән, ул тегенди икән, фәлән фәсмәндә икән дип теге сөйләр икән, бу гайбәт. Бу ислам динендә зур гынаһлардан. Һәм Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә гайбәттән тыелырга, анардан ирак булырга әмер итә. Чөнки гайбәт дигән нәрсә ул кешенең тормышына, аның гаиләсенә, аның тирәендә булучыларга зыян зарар китерә. Гайбәт аркасында күп гаугалар да, куркыныч күренешләр дә чыгуы ихтимал. Шуңа күрә исламда гайбәт ул бик куркыныч күренешләрдән һәм зур гынаһлардан. Әгәр дә мәсәлән, мин үземне мөселман дип атыйм икән, мин үземне Аллаһның бәндәсе дип уйлыйм икән, әгәр дә мин бер кеше белән очрашып, теге кеше миңа башка кеше турында начар сөйли башлады икән, мин аны туктатырга тиешле. Теге мөкиббән китеп, авызны салып тыңлап басып торырга тиеш түгел. Авызны салып кызыксынып, әйме, юк, бу гынаһ. Чөнки теге кешенең гайбәтенә керәбез икән, без зур гынаһка керәбез. Теге кешенең әйме гынаһларын үз өстебезгә матур итеп, менә шушы җилкәләребезгә салып куябыз. Һәм аның хата кимчелекләре өчен, гынаһлары өчен кыямәттә аның өчен без җавап бирәчәкбез, андатмасак иде. Шуңа күрә без әгәр дә, мәсәлән, таныш кешеләр белән, беләсезме, таныш әйтеп китергә телим, намазларга җөрибез, мәчетләргә. Имамнарыбыз вагаз сөйли бит инде матур дип. Хәзерге вакытта мәчетләребез Аллаһның биргәненә шөкер бик күп. Менә хәзер шунда имамнарыбыз минбәрләрдән вагаз сөйлиләр дә инде. Кешеләр мәчетләрдән чыгалар да, тотыналар иннан соң. Менә үзе шуны сөйли дә бит инде, үзе тегеләй булай эшли бит инде, фәлән фәсмәтә инде дип рәхәтләнеп тегенең малай җибенә кадәр тикшерә башлыйлар. Намаздан чыктың баксаң исә, Җомганы укыдың баксаң исә, әмендә чыга да хәзер шушы яки имам турында түгел, башка кеше турында мәсәлән, әйме тотыналар сөйләргә. Һәм инде шуның янәшәсенә басып торучысы мөкиббән китеп тыңлап тора. Икесе дә гынаһлы. Сөйләүче дә, тыңлап торучы да бер дәрәҗәдәге булган гынаһта. Һәм шушы гынаһлары өчен әгәр дә тәүбә кылмасалар, әгәр дә теге кешедән гафу үтенмәсәләр,
Аллаһы Таала аларны кичермәячәк. Һәм кичермәү сәбәпле газап, хәсрәт, борчу, кайгы ахирәттә генә түгел, бу дөньяда да аларга ирешүе ихтимал. Шуңа күрә дин кардәшләребезгә, халкыбызга һәм инде шушы тамашачыларыбызга әйтергә телим, бу мәсьәләгә бик игътибарлы булсак иде. Чөнки шундый вазгыятьтә хәзер яшибез. Масса күләм мәгълүмат чараларына күз салсаң, кем турында гына сөйләмиләр, нәрсә генә сөйләмиләр, ничек кенә кимсетмиләр. Урамда да шул ук хәл, Инстаграмда да шул ук хәл, ВКонтакте дигән социаль челтәрләрдә дә нинди генә нәрсә юк. Юлбарыслар утыралар бит анда, әгәр дә ни дә булса, кемне генә сүтмиләр, кемне генә тетмиләр. Оныталар. Һәрбер кергән сөйләнгән гайбәт өчен Аллаһ Раббул Айза хузурында җавап булачак. Тәүбә кылмасалар. Барыбыз да Раббыбыздан гафу үтенү, безнең гафу үтенү телибез, сорыйбыз. Әгәр дә без тегене кешене рәнҗеттек икән, аның турда гайбәткә кереп. Әгәр дә без анардан гафу үтенмичә, ул ишетте икән аны, анардан без гафу үтенмичә, Аллаһтан гына Раббым мине кичер инде дип утырабыз икән, Аллаһ безне кичерми, теге кеше безне гафу итмичә. Шуңа күрә теге кешедән гафу үтенеп, Аллаһка ялвар, Раббым шушы гынахтан безне пакласаң иде дип омтылырга кирәк. Әгәр дә инде безнең янәшәбездә басып торучы танышыбыз инде бик яки үзебез гайбәткә кереп китәбез икән, туктап калырга кирәк, туктатырга кирәк. Менә бу иманыбызның дәлиле булып тора. Тақвалыгыбызның күрсәткече менә шушы гамәл булып тора. Әгәр дә инде куркып кына басып тыңлап торабыз икән, кулагыбызны салып, без шундый хөкемдә, шундый гынах кылучылардан булабыз, Алла сакласын. Һәм Аллаһның газабы килү ихтимал. Шуңа күрә гайбәттән, бухтанчык аңа теге яла ягу, аңа кагылышлы булган ялалар ягу. Күрмәдең бит син аны. Шәм белән басып тормадың бит анда, теге бүлмәсендә, кара бүлмәдә. Шуңа күрә белмәдең икән, күрмәдең икән, син туктатырга, тырышырга тиешлесең. Менә шунда ул савап. Буда, шушы гамәлдә гыйбадәтнең бер төре булып тора. Ягъни гыйбатны туктата алу. Шуннан да инде гайбәт, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бик авыр, бик олуг гөнаһларның берсе, һәм инде Аллаһ Таала сакланырга безгә насыйп итсә. Амин, я Раббым. Инде хәзрәт алдагы сорау кичекладыр, балага ничек дөрес итеп исем сайларга? Менә бу әти-әниләребезнең зур вазифалары. Нинди генә исем хәзер ишетергә туры килми, мода артыннан иярәләр. Беләсезме, теге әйтәләр, теге урысларда карапка нинди исем бирсәң, шулай ук барачак инде ул дип бит инде, Титаник сыман батты да китте бит инде. Һаман шул Титаниклар батып торалар бит инде. Монда да беләсез, бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өлкән яшьтәге бер бабай белән очрашканнан соң бабайдан сорый. Аның гадәте була, ул кешеләрнең исем белән кызыксына торган була Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям. Бабай, исемең ничек соң синең ди? Һәм теге Сааб я Расулаллаһ ди. Ягъни минем исем Сааб ди. Сааб дигән сүз авырлык дигән мәгънәдә килә бит инде. Эй бабай, исемеңне алмаштыр әле син, үзгәрт әле син. Исемең Сахил булсын ди. Сахил дигән сүз җиңеллек дигән мәгънәдә. Теге бабай нәрсә ди? Юк, я Расулаллаһ, әти-әним кушкан исемнән баш тартмыйм. Шушы исем белән яшәдем, балаларымны тәрбия кылдым. Шул исем белән дөньядан да китәчәкмен инде дип җавап кайтара Расулуллаһка саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләренә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик кешеләрне хөрмәт итә торган шәхесләрдән була бит инде ул. Һәм бу бабайга каршы сүз әйтми. Ләкин күпмедер вакыт узганнан соң бабай үлеп китә, вафат була. Оныклары киләләр дә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям янына, әйтәләр: "Я Расулаллаһ, исеңдәме теге вакытта син безнең бабабызга исемен алмаштырырга тәкъдим иткән идең. Ләкин ул тәкъдимеңне кабул итмәде, кире какты. Исемен алмаштырмады. Хәзер без аның аркасында авырлыкта яшибез" дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәзрәтләренә зарландылар. Нәрсә әйтергә телим? Әти белән әнинең җилкәләрендәге олуг вазифа ул да булса, шушы теге бала карнында булганда инде тәрбия кылырга тиешле. Халал ризыклар ашау, дуалар укып бит инде, ана кешегә бит инде. Әтисе дә кырсагын сыбырып куяла, үзенең җәмәгатенең иншалла бисмиллаһын әйтеп, балакаем ни хәлләрдә дип, иншалла дөньяга килгәчтен мәгънәле булган күркәм исемне сайлап, уртак бер фикергә килеп, шушы исемне кушырга тиешләр. Динебездә шушы өстенлек, исем бирү өстенлеге ул әтидә, иншалла биргән булса, ягъни соңгы сүз әтидән булырга тиешле. Балаларыбызга, йөрәк пәрәләребезгә
мәгънәле булган исемнәрне бирергә тырышырга кирәк. Ләкин шулай ук әйтәсем килә, күпме нур исламнарыбыз, нургалиларыбыз хәмер эчеп, урамда унап йөриләр, андыйлар да бик күп. Ләкин монда нәрсә әйтергә телим? Тәрбия. Тәрбия әтинең иң зур бүләге баласына булган, ул да булса тәрбия бит инде ул ислам динендә. Шуңа күрә без әти-әниләребез, булачак әти-әниләр мода артыннан иярергә түгел, күркәм, матур исем сайларга тиешле. Күркәм, матур исем дигән сүз ул яңгырашта түгел, мәгънәсе матур булырга тиешле. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Аллаһ каршысында иң матур күркәм исемнәр Абдулла белән Абдуррахман диде. Yani Allah'ın kılı bilen merhametlerinin kılı diyen manada kile bitin deyime. Ama şuşu İslam'a karşı bulmagan, көркем managa iya bulan isimlerini elbette biz bağlarımızga birip alarga şuşu turmuşta özlerinin yolların tabırga yardımçılardan bulurga tiyişli biz. Өзегез менә инде исемнәрне күп кушкансыздыр, хәзрәт, менә өзегезгә иң охшаган исемнәр менә халык тәкъдим иткәндә ниндиләр бар һәм кайсыларын сез кушмадыгыз? Менә нинди исемнәрне сезгә тәкъдим иткәч кушыгыз әле дип сез әйттегез, юк дип. Менә безнең дә тамашачы белеп калсыннар, бу исемнәрдән ерак торырга кирәк дигән. Evet дигән исемне кушмадым. Evet дигән исемне кушмадым һәм иң матур исемнәрдән әйин булганда хәзер бик алар барсы да матур инде мәгънәле исемнәр кушалар әйме, ләкин менә теге исемдә калган нәрсәләрдән Нурали. Нурали дигән менә теге кулакта хәзерге замана баласы бит, ләкин шуңа карамастан менә шу Нурали исемдә калды, бик күркәм исем. Ләкин менә Evet дигән исемне кушмадым. Нургалине татарчасын ничек булайнаны? Büyük şahısның nuru diyen manada kelip tura. Allah Teala'nın nuru diyen manada, Allah'ın Ali diyen büyüklük diyen manada kelip etinde. Buna şunu deyisem ya. Indi men искә төшеп китәсем килә безнең тамашачыларга, безнең бит үзебезнең дә бу аякларында шундый зур галимебез яшәгән, бик күптәннән инде ишаныбыз Нургали Хәсәнов. Андый зур исемнәр булган, булмаган түгел, һәм менә бүгенге көндә дә шушы исемнәрнең кайтуы әлбәттә куанычлы. Әлбәттә, әйтәм иштеге бу мода артыннан ияргә кирәкми. Элекке бит шушы Риваль, Люция, Революция, Ленар дигән исемнәр бит инде алар теге шушы. Менә шунысына гаҗәпләнәм мин, менә шушы татар халкында бит. Менә шушы исемнәр киң тарала бит кызганычка каршы советлар чорында. Урыс милләтендә андый исемнәр юк, ләкин бездә шушы Ленарлар, Люциялар, Ривальлар, Юпитерлар, Сатурн дигән хәтта Вилләр, әйме шушы исемнәр керә бит, Аллаһның рәхмәте. Әмма теге рус милләтеннән булучылар андый исемнәрне кушмаганнар бит. Ләкин бездә менә шул киң тарала. Ләкин әйме Аллаһ Тәала хузурында без барыбыз да бер Аллаһ каршысында вакыт дигән нәрсә юк. Шуңа күрә Нургалидә, Мухаммадта, Алидә һәм башка исемнәребездә әйем иншалла. Алар безнең шушы ислами күркәм мәгънәгә ия булган исемнәр. Сандугачны бит әтәч дип җырмыйбыз. Сандугач дип атыйбыз, әйем атай үзенең исем бар бит инде, аның да мәсәлән. Шуңа күрә менә безнең үзебезнең балаларыбызга биргәндә дә әти-әниләр уйланыгыз, фикерләнегез. Балаларның үсәселәре бар, картаясылары бар. Дәвәти белән дәвани буласылары бар. Шуңа күрә Риваль бабай дип режер, Люция пани Люциясы ярый инде имләге менә Эветте әби ни хәлләрдә дип менә сез күз алдына китереп карагыз инде Эветте әби дип яки Эветте апа дигән мәгънәдә. Безнең дәваниләребезнең исемнәрен карагыз. Әйм Галия бану, әйм Алия әби дип исемтеге Фәрида Быстай дигәндә бит мәсәлән әйм Маһи Камал дигән исемнәр, искиткеч исемнәр бит, дәрәҗәле исемнәр. Алар турын аларны зикр иткәндә дә күңелләребез ничектер менә дулкынланып китә бит шушы исемнәрне зикр иткәндә. Әлбәттә, шуңа күрә, субханалла, машалла, шуңа күрә менә әти-әниләребезгә насихат, киңәш иншалла, матур мәгънәле исемнәр сайлап, балаларының киләчәкләрен кайгыртсалар иде, я Рабби. Вот теге фильмнар чыккач бит инде Марк дигән исем куша башладылар, Люк дигән теге. Шулай дустым. Менә хәзрәт инде әйтеп киткән идегез исем үзгәртү турында. Һәм шундый бер ишеткәнем булды, хадис Пәйгамбәр җитә, сезнең әти-әниләрегез дәшкән исем белән чакырылыгыз кыямәттә дип инде. Һәм күп кенә кеше менә исемеңне үзгәртгәннән соң, ник аны үзгәртергә, кыямәт көнендә мине бар беренче исемем белән дәшәчәкләр дип килә. Күп кеше шулай дип әйтә, моны ничек аңларга? Юк, аталарыгызның исеме аталынып, Аллаһ каршысында басырсыз диде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни Гали улы Абдуллаһ. Менә шул, ягъни әтисенең исеме аталыначак бит, үзенең исеме аталыначак. Ягъни аталарыгызның исеме аталынып шунда басырсыз ди. Мәсәлән, никәндә Мухаммад угылы Рафиq.
Менә шул мәгънәдә килә. Шуңа күрә теге әти әни биргән исем белән түгел, атагызның исеме аталынып, исемнәрегез белән чакырылыгыз дип әйтә. Шуңа күрә әйтергә телим, әгәр дә менә шушы пәйгамбәребезнең сезгә җиткергән шушы хадисе дә бит әйме бабай белән сөйләшкәндә, өлкән яшьтәге абзый белән сөйләшкәндә, пәйгамбәребез аңа киңәш итә. Мәҗбүрләми, көчләми, әмма киңәш итә. Бу нәрсәгә дәлилли? Теге мәҗбүри алмаштырырга кирәк дигән сүз түгел. Кешенең ихтыярында. Кешенең ихтыярында бу нәрсә булырга тиешле. Шуңа күрә әгәр дә мәсәлән исемне алмаштыралар икән, барыбер атасының исеме аталына, ләкин шушы исем белән Аллаһ хузурына баса, иншаллах биргән булса. Ул бит аның баласы барыбер. Нинди генә теге исем булмасын. Мәсәлән, гарәпләрдә шундый гадәт була бит инде. Шын исемне яшерә торган булганнар. Абу Али, мәсәлән, Галинең әтисе. Ибну Мухаммад, Мухаммадның улы. Ул Мухаммадның улының исеме ничек соң? Яшерелгән аның исеме. Аны әтисе белә, әнисе белә бит инде. Шуңа күрә хәзерге вакытта хәзерге мөселманнар арасында да мәсәлән Абу Умар дигән исемне ишетергә була. Мәсәлән, Гомәрнең әтисе дигән кушаматлар бит инде. Андый нәрсәләр дә бар. Иң мөһиме борчылырга кирәк түгел, әтинең исеме аталны, аталарыгызның исеме белән Аллаһ хузурына сез чакырылырсыз дип әйтте. Мухаммад улы Абдулла, мәсәлән, әйме Абдуррафик улы Гали дигән мәгънәдә. Шуңа күрә анардан куркырга кирәк түгел. Инде бездә бит исем һәм фамилия киң таралган, шул гарәпләрне карасак, шуннан да хәтта ки яшерелмәгән исемнәр булса да, кемдер улы, кемдер дип килә бит инде. Әлбәттә. Аларда инде менә шул гел әти белән элемтә югалмый. Хәтта ки менә инде үзебезнең Татарстан таралган теге мине карасак та, мәсхәбне карасак та, Абу Ханифа дип атыйбыз. Ләкин монда хәзрәтнең үз исеме юк. Нугман бит аның исеме. Аны бит Нугман исеме. Нугман исеме. Ханифаның кызы. Ханифаның әтисе Абу Ханифа бит инде. Шуңа күрә шул нәрсәләр бар. Теге әйтәсем килә, матур исемнәр булсын иншалла. Җитте булды инде шушы Советлар чорыннан бераз котларга кирәк инде. Һәм инде мода артыннан да, сериаллар артыннан да ияргә кирәк. Мигалайса безнең кай вакытта яш гаилә коручы кардәшләребез дип әйтгәндә, яме шушы каяндыр ишетәләрме, ишетеп алалармы, яки сериалларда карыйлармы, нитәләрме инде шул исемнәр колакка кирип кала да, шул балам дөньяга килгәч мәгънәсен дә белми ул аның нинди мәгънә икәнен, яме шул исемне теге сокланган исемен баласына биреп, баласының киләчәген хәсрәткә юлыктыра инде, Аллаһ сакласын. Яме шуңа күрә менә яшь безнең әле генә гаилә корган, әле генә менә әти әни булырга җыенган кардәшләребезгә, тамашачыларыбызга өндәшәсем килә, бер балаларыгызга күркәм мәгънәгә ия булган исемнәр биреп, балаларыгызны хак юлда тәрбияләп, күркәм картаймыш көннәренә сез ирешкәндә, шушы балаларыгызның кадерендә, аларның хөрмәтендә булып яшәргә Аллаһ Таала сезгә насыйп итсә иде. Амин. Шулабысын дигән дуа кебек инде теге тамамлыйбыз, чөнки безнең вакытыбыз да чыгып килә. Илфар хәзрәт, бүген монда килгәнегез өчен, шушындай ялкынлы җаваплар өчен сезгә чыннан да рәхмәт. Инде безнең тамашачыларыбыз да сезгә рәхмәтләрен әйтәдер. Инде сез белән киләсе тапшыруларны көтеп калабыз. Шушы көнгә кадәр саулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имам Насыйров дигән тапшыру иде. Инде эсегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Казаныбызның нурлы, бик балкып тора торган мәчете, Кылыч Шариф мәчетенең имам хатибы. Аның әле регалияләре бик күп. Әле иншалла бәлки берәр көнне хәзрәтнең регалияларын чакырырга да, санап китергәне чакырыбыз. Илфар хәзрәт Хасанов иде. Инде шуннан да Аллаһ Таала аңа да тел ачкычлары бирсә иде, киләчәктә дә иман байлыгы бирсә иде. Сезгә дә, безгә дә Раббыбызның рәхмәте, сәламе ва бәрәкәте булса иде. Сау булашабыз сезнең белән. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.